Быйыл да җирлектә хәтсез генә эшләр башкарылган. Бу көннәрдә Ташылга авылында су линияларын яңарту эше башланып киткән. Ташылга авылында 64 хуҗалык исәпләнеп 78 кеше яши. Салым акчаларын җыю буенча узган очрашуда авыл халкы нәкъ менә су линияларын яңарту өчен салым суммасын 1500 сум күләмендә җыярга дип тәкъдим иткән. Безнең күптәндәге хыял, без моңа хәзер инде 2 ел сүз бара менә алыштыру буенча, инде беренче ел инде шушы үзара салым акчасын без җыйдык шушы су алыштыруга, менә икенче елны тагын 1500 җыйдык. Әйбәт кенә эшләгәндә менә инде 1-2 атнадан эш бетәр дип планлаштырабыз. Бу инде башныдан алып, бу НКТ турбасы, элеккеге НКТ турбасын полностью алыштыру өстендә эш бара. 1 километр 400 метр озынлыкны тәшкил итәчәк линияны 2 атнашында башкарып чыгарга ниятлиләр. Авыл халкы белән алдан сөйләшенгәнчә, теләгән һәр кешегә су кертү өчен кольцо саларлык чокыр казып калдырыла. Өйгә кадәр кертү өчен шәхси хуҗалык үзе эшләячәк. Авыл халкына су булмай бит инде. Былтыр үзем пакка эшләгәндә Ташылганы сулы илтәм диде. Һәм менә әкренләп су күреп кирәк. Ату торбала эшләп бара бит. Шуңа күрә яңа торбала тапты алып кайталар инде. Каенсаз авылында бик матур итеп элеккеге замандагы шишмәне өр-яңадан ясаганнар дигәч, анда да кирип чыктык. Шишмә территориясында бик матур итеп ял итү урын эшләнгән, утыргычлар һәм чәчәк колмалар урнаштырылган. Су алырга төшү өчен ныклы баскыч ясалган, су җыелу өчен өсте ябылы савыт та урнаштырылган. Авыл халкы бердәм җыелып шишмә территориясын чүп үләннәреннән корыган агачлардан чистарткан. Бу шишмә элек бар, без гомергә шушы шишмәнең суын эчеп үстек һәм яшәдек. Һәм ул бер вакытны инде авылларга су кергәчтен, әкренләп йөрәймәй дә башлады, аннан сир фирмасы да булгачтан анда көтү дә йөри башлады. Бик бәләкәй генә, чокыр гына булып калган ул. Без былтыр шушы тау башына шәйләр алып килеп, кыймаклар алып килеп, шишмәне карадык та утырып чәй эчтек. Алла берсә менә шушы шишмә ачылган көнне чәй эчәрбез дип торабыз инде, Алла берсә. Бердәм көч тау күчерә дип юкка гына әйтмәгән халкыбыз. Каенсазлар әлеге әйтемне үзләренең матур эшләре белән тагын бер кат исбатлаганнар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.